Сәлам дуслар, әйдәгез бергәләп шаян банан ясыйбыз. Моның өчен безгә кара каләм кирәк булачак. Башлыйбыз күзләреннән, менә шулай 2 түгәрәк ясап куябыз. Һәм икенче күзенә дә бер кечкенә түгәрәк, икенче зуррак түгәрәк ясыйбыз. Бу безнең бананның күзләре булачак. Күзләр өстенә 2 кыйгач каш ясап куябыз. Хәзер өстен аска таба бер авыш сызык сызабыз. Астына шакмак ясыйбыз. Бу безнең бананның гәүдәсе булачак. Өстенә шулай ук бананның сабагын билгеләп куябыз. Минем арттан кабатлагыз. Һәм өстен аска таба тагын бер озын авыш сызык сызып төшәбез. Икенче якка да шулай ук. Килеп чыгамы, дуслар? Хәзер бананга елмаеп тора торган авыз ясыйбыз, телен билгеләп куябыз. Һәм инде тагын да кызыграк булсын өчен аңа кул да ясап куйык. Безнең бананның баш бармагы өскә карап торачак. Шәп, кәефләр шәп дип әйтәчәк ул. Теләсәгез, сез дә шулай ясагыз. Яисә башка төрле дә мөмкин. Менә хәзер икенче кулы. Сезнең кулда ничә бармак бар, дуслар? Ә безнең бананның ни бары 4 бармагы. Шәп килеп чыга бит, әйеме? Ә хәзер бананның сырлары булсын өчен өстен аска таба тагын 2 сызык сызып төшәбез. Әгәр дә сезнең бераз башкача килеп чыга икән, бер дә борчылмагыз. Һәр банан үзенчәлекле була. Ул сезнең барыбер матур килеп чыгачак. Әйдәгез хәзер бу дустыбызны буйыйбыз. Күзен зәңгәр су төс белән әкрен генә менә шулай ашыкмыйча буяп куябыз. Һәм күзнең карасын нинди төскә буйыйк икән? Әйдәгез кара төс белән буйыйбыз. Күз карасында әз генә бәләкәй генә ак түгәрәк калдырырга да онытмагыз. Авызны башта куе кызыл яисә кыңгыр төскә буйыйк. Телен нинди төскә дип уйлыйсыз, дуслар? Миңа киңәш итегез әле. Әлбәттә, кызыл төскә буйыйбыз телне. Менә шулай ашыкмыйча әкрен генә. Һәм инде бананның үзен сары, куе сары, кызгылт сары төсләргә буяп куябыз. Буяган арада, дуслар, сез миңа әйтегез әле. Сары төстә булган нинди әйберләрне беләсез? Менә кемдер әйтә, кояш ди. Дөрес, кояш та сары төстә. Тагын нәрсәләр сары төстә була, дуслар? Алма. Дөрес. Тагын сары чәчәкләр була. Килешәм. Әйдәгез, тагын нинди вариантлар? Әйтегез әле, дуслар. Сары төстә ут була. Туп та сары булырга мөмкин. Тагын көзге яфраклар да сары төстә була. Менә кемдер әйтә, чебиди. Килешәсезме, иптәшләр? Дуслар, дөрес бит? Тагын лимон да сары төстә була. Светофорның уртасында да сары төс бар. Дуслар, сез бик акыллы. Афәрин сезгә. Әйдәгез менә шулай.
Хәзер бананны сары төс белән әкрен генә буяп бетерәбез. Һәм аннары бананның сабагын нинди төскә буярбыз икән? Шуны уйлыйк әле. Мин сезнең тәкъдимнәрегезне көтәм. Дөрес, бананның сабагына бераз гына яшел төс өстәргә кирәк. Менә шулай буяп куябыз. Һәм инде бананның очларын көрән төс белән дә буяп куйык. Кашларын да онытмыйк. Сез банан ашарга яратасызмы? Рәсемне ясап бетергәч, дуслар, банан җырына биеп алырга да онытмагыз. Барысы да бик матур килеп чыкты. Үзегезнең рәсемнәрне миңа да күрсәтегез, ярыймы? Инстаграмда билгеләгез, мин кереп карармын. Сау булыгыз!